Олег әфәнде, менә дөресен генә әйткәндә, мондый галимнәребезнең менә мондый эзләнүләре китап итеп бастыру ул бүгенге көндә аеруча кирәк әйбер. Чөнки хәзер безне ниндидер бүлгәләү бара. Ансы татар, монсы Себер татары, тегесе Әстерхан татары дигән нәрсә. Менә мин аңлавымча бу тикшеренүләр, бу эзләнүләр һәм бастырылган китаплар безнең бер бөтен халык икәнебезне күрсәтә, шулай бит? Әйе. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел әдәбият һәм сәнгать институты ул 1939 елның 7 октябрендә үзенең эшен башлап җибәрә, нигез салына дип әйтик инде. Һәм менә үзенең беренче елының, шушы беренче ел эшләвенең беренче елында ук, 40 елның җәй аенда ул үткәрә башлый татарлар яшәгән төбәкләргә фәнни экспедициялар. Беренче экспедиция була Себергә. Бу вакытта тел бүлеге буенча җитәкче була Латиф Җәләй. Моннан безнең инде фольклорчыларыбыз турында менә Илмир Илдарович аерым әйтеп китер тагын экспедицияларның. Шушыннан башлап безнең хезмәткәрләребез ел сайын татарлар яшәгән төрле төбәкләргә шул исәптән Себергә дә барып, халыкның тел үзенчәлекләрен дисеңме, фольклор үзенчәлекләрен дисеңме, алар йөреп өйрәнеп чыктылар. 2009 елдан бирле башлап үткәрелә башлады комплекс экспедициялар. Әгәр дә алдагы елларда, баштагы елларда монда инде безнең галимнәребез Латиф Җәлиләр итеп киттем инде шул, Диләрә Гарифовна Тумашевалар, Флора Баязитовалар, Дәрья Рамазановалар үзләре аерым йөреп, бершәр кешелек группалар белән генә йөреп, күп булса инде аспирантларын ияртеп, 2-3 кешелек группалар белән йөреп чыккан булсалар, 2009 елдан башлап безнең институт үткәрә башлады нәкъ менә комплекс экспедициялар. Комплекслы экспедициялар вакытында экспедицияның составына керә төрле өлкәгә караган белгечләр. Ягъни монда тел белгече диалектолог кына түгел, тел белгечләре дә керә, фольклор белгечләре дә керә, татар теленең сәнгатенең төрле өлкәләренә караган белгечләр, музыканы дисеңме, тасвири гамәли сәнгать төрләре буенча белгечләр дисеңме, булар барса шушы экспедиция составында катнашалар һәм халыкны теге яки бу төбәктә яшәгән халыкны төрле яклап өйрәнәләр. Ягъни әйтәсем килә, менә бу китапларга кертелгән мәгълүматлар алар каяндыр күктә алынмаганнар. Аларны безнең галимнәребез аяклары белән күп очракта элекке вакытларда, инде 60-нчы, 70-нче елларда, аны алдарак елларда төрле авыр шартларда атка атланып, машина арбасына утырып, 2-3 ай Себердә яшәп, халык өендә яшәп җыйганнар һәм шуңа күрә дә бу монда җыелган материаллар алар фәнни яктан нигезләнгән. Алар халык тарафыннан расланган, халыкның теленнән алынган материаллар белән расланалар. Шуңа күрә дә аларның фәнни нигезләре көчле. Каяндыр кабинетта утырып, библиотекада утырып, ниндер диалектологлар безнең галимнәр гына кабинет галимнәре генә түгел. Алар безнең гамәли галимнәр. Рус әйткәндә играющий тренерлар дип әйтергә мин хәтта менә алар үзләре йөреп, халыктан җыйган материаллар белән теге яки шушы әйткән белән безне раслыйлар. Һәм менә безнең Себер буенча, без инде Себергә шактый күптән йөрибез, шушы комплекс экспедициялар буенча, менә бу дәүләт программасы кысаларында, татар халкының милли үстәнгәнлеген саклау программасы кысаларында без 2014 елдан башлап җибәрдек Себергә дә комплекс экспедициялар. 14 елда без булдык менә Омск өлкәсендә, аннан соң булдык без Томск өлкәсендә, Томск өлкәсе татарлары, Новосибирск өлкәсендә, менә бу 3 өлкә буенча инде безнең китапларыбыз басылып та чыкты. Булардан тыш тагын без булдык Иркутск өлкәсендә. Бик кызыклы сәфәр булды, чөнки мәсәлән, әгәр дә менә шушы Омск, Новосибирск, Томск һәм Төмән өлкәләрендәге ул милләттәшләребез ул бүгенге көндә Себер татарлары дип әйтсәк, анда алар әлбәттә Казан татарлары да бар. Менә Иркутск өлкәсендә анда чынлап та менә безнең Татарстаныбыздан, Башкортстаныбыздан күчеп киткән татарлар яшиләр. Аларның язмышлары бик төрле. Араларында сөргенгә сөрелгән татарлар да бар. Теге бу Себергә дигәндә патша заманында ук Себергә җибәрелгән татарлык төркемнәрен дә күрдек, безнең авылларында күрдек. Шулай ук Совет заманында вакытында теге кулаклар дип аларны Себергә сөргән вакытлар бар. Ачлык вакытында бик күпләре күчеп киткәннәр. Һәм инде 60-нчы елларда, 50-нче, 60-нчы, 70-нче елларда, хәтта 80-нче елларда да, хәтта бүгенге көндә дә бар дип әйтик инде вакыты ел солы буенча барып шушы татарларыбыз шуна төпләнеп калганнар һәм яшиләр. Соңгы 3 елда 2019, 2020, 2021 елларда без эшләдек инде Себер татарларының иң ничек дип әйтим, төп ватаны булган Төмән өлкәсендә. Менә бу Иркутск өлкәсе буенча без шулай китап әзерләп ятабыз. Быел Алла бирсә инде ул дөнья күрер дип өметләнәбез. Инде Төмән өлкәсе буенча ул
материалыбыз 3 жыл бардык, чөнки Төмәндә иң күп татарларның, Себердә яшәүче татарларның иң зур массасы алар яшиләр Төмән өлкәсендә. Алар үзләрен беренче төркемгә бүлеп карарга була. Алар буенча бәлки без инде эшли башладык шулай ук. Анда инде менә шушы Стәрле баш кебек ике китаптан торган китап әзерләргә туры килер дип уйлыйбыз, күләме ягыннан. Менә бу китапларыбызда әйткәнемчә алар комплекс экспедицияның җимешләре булып торалар һәм монда материаллар төрле яклап бирелә. Иң беренче чиратта тарихи материал урнаштырабыз. Тарихи материал биргән вакытта без или тарихчыларга мөрәҗәгать итәбез, или моңа хаттар язган галимнәргә мөрәҗәгать итәбез. Икенче булып бара тел материалы, фольклор, гамәли сәнгать материаллары. Сәнгатьчеләребез менә монда безнең һәрбер ни буенча мәсәлән менә монда көймә бирелгән. Бу Новосибирск өлкәсендәге менә шушындый көймә чукып ясыйлар, долбленка диләр инде. Шушы көймәләрне ясаучы мастерлар бүгенге көндә дә бар. Шушыларның без технологияларын өйрәнеп алып, аларның технологияларын шушында бирәбез. Яки менә шушындый төрле шигу әйберләрнең серләреннән төшендереп. Һәм менә шушы бирелгән әйберләребез, материалларыбыз ул беләсең, ул ничек дип әйтим, типик кайсы гына өлкәдә яшәсәләр дә, менә тел үзенчәлегендә, телдә караганда шундый әйбер бар. Төш элементлары һәм периферия элементлары дигән әйбер бар. Ягъни татар телен татар теле итеп берләштереп тора торган аерым бер телдә элементлар була. Аларны без төш элементлар дибез. Ул без татар теленең 3 диалекты бар дип әйтсәк тә, бүген урта, көнбатыш, көнчыгыш диалекты дип әйтсәк тә, менә шушы 3 диалектны да берләштереп торучы бер төп цемент дип әйтик, төп элементлар була. Әлбәттә, теге яки бу төбәктә яшәгән вакытта, анда бит татар халкы бик зур төбәкләргә таралып яшәгән. Һәм алар анда төрле, аларның формалашуында төрле җирле кабиләләр катнашкан. Аларның күршеләре төрле, аларның табигый шартлары төрле. Мәсәлән, Себердәге безнең милләттәшләребез Себер эчендә яшиләр икән, аларның тирәсендә бер көнбатыш Себер тирәнлегендә генә дә, тигезлегендә дә миллионнан артык күл бар. Табигать шартлары безнең мондагы табигать шартларыннан аерылып тора. Һәм шуңа бәйле рәвештә телдә дә үзенчәлекләр баракка килә. Флора башка, фауна башка, соответственно, димәк, башка лексик берәмлекләр, башка сүзләр була. Менә шушы сүзләр алар артык зур күп түгел, ләкин алар менә шу периферия элементларын тәшкил итәләр. Шуннан чыгып әйтәбез, менә безнең милләттәшләребез кайда гына яшәсәләр дә, тел фактлары аларның татар икәнлекләрен тагын бер тапкыр раслап торалар дип әйтәбез. Һәм бу телгә генә карый торган әйберләр түгел, фольклор да шуны сөйли. Безнең фольклор әсәрләребез дә шул, сәнгать әсәрләребез дә шул. Татарлар тегендә дә монда шигеләр, аның төп элементлары барыбер бер булалар. Алар татарны берләштереп торучы элементлар. Менә шулар.